Кадерлі достар, Яшыл Үзән газеті бәйгесіне қосылабыз. Яшыл Үзән газеті кирәкле газета. Һәр вакытта да матур чыгып килә. Аны чыгаручы журналистларыбызга да рәхмәт. Һәр вакытта да шулай беренчеләр рәтендә барсыннар. Барысына сәламәтлек, гаилә бәхете, дөнья иминлеге телим, рәхәттә яшәсеннәр, сәламәт булсыннар, озын гомерле булсыннар. Һәм шигырь укып китәм. Яшыл Үзән газетына языл дустым, укы һаман. Ул газета чын татарча, елдан-ел яхшыра бара. Яшыл Үзән жанга якын, татарча телле газет. Үз телендә газет уку бигрәк тә рәхәт бит. Укы теләгән битеңне, рубрикалары төрле, тәрбияли, белем бирә, алга өнди кешене. Дин турында белешмәдә бар яраткан кешегә. Район, Татарстан, дөнья хәле нәкъ күңел теләгәнчә. Кроссвордлар теләүчегә чишү өчен бирелә. Ә мин мәкалә, шигырьләр язам Яшыл Үзәнгә. Газетны чыгаручылар кайтып керми тырыша. Кешеләрне шатландырып, милләтенә булыша. Укыйк, язылыйк, яздырыйк үзебезнең газеткә. Кетеп, яратып укырлык Яшыл Үзән әлбәттә. Язылыгыз, дуслар.